Әмирхан Енекей морзалар нәселеннән. Аның әтисе Нигъмәтҗан сәүдәгәр икәнлеге дә сезгә мәгълүм. Һич шиксез, Енекеевлар каян чыккан, кемнән башланган алар дигән сорауга Әмирхан ага булай дип җавап бирә. Кайчандыр ерак заманда бу җирләрдә Бихан исемле бәк яшәгән. Шушы Биханнан тора бара Кугушев, Акчурин, Кутуев, Муратов фамилияләре үрчеп тармакланып чыккан. Кугушевлардан берсенең исеме Күлдәш булган, Күлдәштән исә Енекей туган. Димәк, булай була. Бихан, беренче буын аша Күлдәш, аннары Енекей. Бу Енекейдән тагын 5 ир бала туган. Алакай, Идей, Тыргыл, Усангали ир туган. Башкортстанга күчеп килгән безнең бабайлар Идей белән Тыргылның дәвамы икән. Фамилияләре исә Күлдәш улы Енекейдән башланып китә.